Hayırlı kişiler. Bugün temamız 100 yıl illik Tatarlar milli tarih turunda. En başından sizni kızısı kileydi. Bugün Miraç kişisi. Şunu da aytası kileydi bana. 100 yıl illik Tatarlar milli tarih turunda. Aslında bundan narsa işte tura gerek. Yani 20. asır başında Tatarlar yana intelligensiya bilen kile. Yani ул da jadidler. Şol jadidler bilen kadimşiler sporga kileler. Yani nindi okutu formatı bulurga tiyешти. Aslında 20. asırında Tatarlar dünyavi fenlerge köşeler. Yani edebiyat, tarih, geografiya hem matematik hem başka şunday dünyavi fenler. Hem bunun bilen belli şığa sorau. Yani tak işleyme tiyеш. Ayya. Kim biz degan sorau kelip şığa. Aslında dünyavi soravlar çıkkaş, yani kişiler uylana başlagaç, milletimiz kim? Biz kim? Tatarlar mı? Türkler mi? Mongollar mı? Yani bu sorularga cevap izlevçiler kelip şığa. O da bolsa, o sorau bilen Şıhbudi Merjani indi 19. asırda şıg'allangan. Qayyum Nasirida hem 20. asırını alsak, ул da bizning tema bilan bog'liq tarix hem bizning bunda tarixchilar kelib chiqqan. Ул da Zaki Validi bo'lsin. 1912 yilda kitobini yozgan Tatar hem Türkiye tarixi hem benim объект исследования deydim, men bilan kurslaşını yazdım. Adilbari Battal Taymaz. Belki kimdir işitkeni vardır. Anı. Men mesela onun işitkenim yok. Şuna kadar bir kızıksındım. Onun biyografisini öğrendim. Onun hizmetlerini öğrendim. Kim ol Adilbari Battal Taymaz? Ol 1881 yılını Яңатау деген ауылда Бузулук уезде Самара губерниясында туған. Aslında ул крестьян гаилесinde туа. Hem baş оқу йорты ул Русулияда оқыған, Троицк шәһәрендә. Ул да булса ул жадид мәдрәсәсе, яғни ул анда яңа форматта оқыған. Һәм анда оқып ул 1905 елда Каирга китә. Анда Галия неделя анда оқу йортта. Юк. Каирда. Туйсын. Анда язылган. Алиасхар. Алиасхардан араб телен өйрәнә. Һәм анда иң кызыгы ул араб телендә татарлар турында мәкаләләр яза. Ул да Аль-Джарида, Аль-Минар, Аль-Муқаттам дигән журналында ул үзенең публицистик эшен башлый дип инде әйтсәк була. Ул анда татарлар, төрекләр Россиядә халатын турында сөйли. Яғни ничек яшиләр, ниндирәк хәлдә торалар. Һәм араб телендә аларга ачыклый. Соңыннан 1908 елда ул Россиягә кайта. Һәм анда Троицк шәһәрендә укытучы булып эшләвен дәвам итә. Һәм монда беренче китапларын яза, ул да Акмулла, ул казах поэты хакында инде китаплары. Һәм иң төп китабы, минем өчен инде ул Татар тарихы дигән китабы. Әле соңыннан кайтырбыз. Ул китапны мәктәп укучыларына яза, ягъни һәм анда милли сорауларында күтәрә. Аны калдырырбыз. Соңыннан ул милли шурада да катнаша һәм аның өчен большевиклар килгәч, ул китергә мәҗбүр, ул Финляндиягә китә. Финляндиядә хезмәт итеп, ул анда татар балаларын укытып, һәм 21 елдагы ачлык булган, Поволжьеда ачлык булган вакыйгага ул ярдәм итте. Ягъни акчаларны җыеп, меценат дип әйтәбез. Ул ярдәм итте. Соңыннан ул Төркиягә күчә. Анда аның бик төп мәкаләләре дә языла. Шундый бик автобиографик түгел инде.
Әмма ләкин 18-21 елларын ала, вакыйгасы анда большевикларны тәнкыйтьли, тарихка сылтамалар ясый, фикерли, бик шундый теге субъектив ягыннан Габделбари Батталны өйрәнер өчен бик кызык аның фикерләрен. Ул бу китапны тормыш ахырында язгандыр, так 62-дә ялгышмасам. Тагын ул Төркиядә нәрсә белән шөгыльләнә, ул телләр белән шөгыльләнә, ягъни ул кайчан төрек теле араб теленнән латинга күчкәндә, ул ничек дип әйтим? Аның белән шөгыльләнде, ягъни ул эш белән, эшләде аның белән. Өлешен кертте, әйе. Һәм дә тагын китаплары аның бар. Нәрсә дип аталган әле? Казан төрекләре дип. Ягъни баштан Казан татар тарихы дип язса, китабын әйме, дәреслек буларак. Инде Төркиягә киткәч, инде ул большевиклар вакытында да фикерләрен үзгәртеп, төрекләр дип ата башлады. Ягъни Казан төрекләре, татарлары түгел, төрекләр дип яза. Һәм анда ул китапларны Ризаэддин Фахретдин хакында язган булса, Бигиев, Алимҗан Боруди һәм Ике Максудиләр дигән китаплары чыга Төркиядә. Аслында Төркиягә китеп, ул Татарстан турында яза күп итеп. Татарстан җирләрендә, Татарстан шәхесләре турында ул Төркиягә китеп Заки Валиди белән мөнәсәбәтен дәвам итә. Вот аслында шундый шәхес. Һәм без күчәбез китабына. Унда булса, так, күчми. Күчте. Әйе, татар тарихы. Иске татар телендә язылган. Кем укый белә, укый аласыз. Һәм мин сезгә аның кереш сүзен, Мульфеддин дип язган, әйе, кереш сүзен укысым килә. Ул анда ачыклый ни өчен бу китапны язган һәм актуальлеге нәрсәдә. Бүгенгә хәтле безнең милли тарихка гаит байтак әсәрләр чыкты. Буларның һәммәсе әле бүген рәткә салынып җитмәгән. Күптән түгел яшь тарихчы Заки Әхмәт Валиди әфәнде үз тарихыбызга даир әсәр төрек татарлык тарихы атлы кушты. Инде милли тарихны мәктәпләрдә укытуның тиешле дә бик нык сизелә башлады. Ләкин әле укытырга бер дәреслек юклыктан тарих мәгълүматлары уңайсыз хәлдә калалар иде. Мин үзем дә шул уңышсызлыкны күргән бер кеше булганнан язып укыткан сабакларны нигез итеп менә алдыгызга яткан шушы дәреслекне тәртип иттем. Минем бу кыска бер дәреслек булганымдан гомуми төрки кавемләре хакында сүз сөйләргә керешмичә туп-туры үзебез насыйп булган Камма булгарлардан башлап киттем. Азиядә килгән татарлар анда дәвамы булырга тиеш хәзер. Азиядан килгән татарлар безнең бабаларыбыз Булгарга истила иткәннәр, алар белән катышканнар, аларның җиренә килеп падишаһлык сүргәннәр, аларның исемнәрен бетереп, аларга үз исемнәрен беркетеп калдырганнар. Шулай булгач, безгә үз татарларның борынгы хәлләрен белүдә бик тиеш. Менә шул сәбәптән бу китапның бер өлешен татарлар тарихы шөгыльләндерде. Ягъни монда монголларны китерә инде. Мугаллимләр шуңа диккать итсеннәр иде, татарлар килүдән, ягъни 1236 миладидән элек без булгар булганбыз. Әмма шундан соң тарихыбызны татар белән булгарның кушылуыннан чыккан татар итеп җибәргән. Димәк, безнең тарихта ике мәгънәдә йөртелә. Татар ике мәгънә. Минем ният китабны мөмкин кадәр рәсемле вә хариталы ясау иде, ләкин әле бу юлы ул эшләр насыйп булмады. Әлегә татар тарихы укытканда Тырнауның тарихы атлысыннан файдаланып торырга ярый. Хусусан аның Русия тарихында гаит атлысы безнең бер кысмына яхшы ук хезмәт итә ала. Мәсәлән, анда Бату ханның фәтухаты ап-ачык күренеп тора. Баттал 1912 ел 13 август. Шулайрак яза һәм асылында китапта ачыклый, ни өчен бу китапны язган. Без кем, булгарлармы, татарлармы, һәм бу милли сорауга җавабын эзләп тасвирларга тырышты. Беренчедән Дин. Мин уйладым ничек эшләргә, булгарлардан алтын уртага күчеп Казан белән бетерергә, яки мин килдем, алар бар бер турында шунда дингә бүлдем, хатын-кыз
торышына бүлдем, һәм руслар белән мөнәсәбәткә бүлдем, һәм инде милләт соравына аны соңына калдырырмын. Дин. Дин дигәндә aslında bu эшнең миңа нәрсә кызыксындырды? Авторның субъективлыгы, ягъни фактлар түгел, мәсәлән, нинди елда булган, нәрсә булган, анысы мине кызыксындырмый, чөнки ул дәреслек, бу дәреслек балалар өчен һәм балалар өчен нинди үрнәк, то есть нәрсә автор әйтергә тели, нәрсә җиткерергә тели. Анысы мине кызыксындырды. Һәм дин ягыннан мисаллар китерәчәкмен сезгә хәзер. Арабlarның сәүдәгәр вә галимләре бай вә мәдәни булган безнең булган мәмләкәтендә бик тә иртә килеп җиттеләр. Катлаусыз булган ислам дине үзләре кебек ак күңел булган гарәпләр бик ошадылар да һиҗрәтнең 1-нче гасырында ук аларның динләрен өйрәнә башладылар. 921 милади елында Багдад халифасы Аль-Муктадир билләх Җафарга хат язып дин өйрәтер өчен мәсҗид салып минбар торгызу, дошманнарны саклатырга курган вә крепостьләр салу өчен осталар җибәрүне үтенде. Әхмәд ибн Фадлан исемле язучылары булып, ул ошбу сәяхәт хакында бер китап язган, дип, китаптан китерелә. Ягъни монда мине нәрсә кызыксындырды, ул ак күңелле дип шулай матур итеп яза гарәпләрне, һәм тагын да бик кызык мәгълүмат минем өчен, ул да Заки Валидинне һәм Әхмәд ибн Фадланны китерү һәм ул посольство Багдадтан китерү. Чөнки Заки Валиди ул китапны 1923 елда гына таба Иранда. Бу китап 1912 язылган. Һәм мин дөресен әйткәндә чыганакларда җавабын тапмадым, әмма минем научный руководитель белән Җавдат Сәлимович белән сөйләшкәндә, ул миңа әйтте, Мәрҗани үз вакытында Бухарада укыганда, ягъни бу чыганаклар белән таныш иде. Шуңа күрә шундый кызык мәгълүмат килеп чыга. Дин дигәндә тагын монда Болгар чырын әлегә сөйлибез. Кытлаусыз булган ислам дине үзләре кебек, юк, шул чыгана икән. Так, ярар. Һәм монда бер темаларга берсәләр ничек дип, пересекается дип, ничек булат пересекается татарча. Кисешәләр, И монда руслар белән дә мөнәсәбәт килеп чыга. Владимир ислам динен аракы исерткеч эшедән сәбәпле рус ердән күңелле нәрсә аракы эшу без анысыз тора алмыйбыз дип Абделбари Баттал цитатаны китерә инде. Ягъни нинди болгарлар ак күңелле, нинди монда теге пример алып килә үрнәк руслардан. Һәм дин ягыннан нәрсә мине кызыксындырды, ул Алтын Урдагы вакытында ханнарның диннәргә карата аларның подход, ягъни дингә нинди булган. Чөнки беләбез ки, татар тарихында күп вакыйгалар булды. Ул 18-нче гасырны алсак, ул да татарлар белән русларның мөнәсәбәте, ислам белән христианствоның. Һәм автор берничә мәртәбә моны ачыклый. Ул да толерантность дигән әйберне. Ягъни Чингисхан бүтән төрек татарлар, юк, хәзер Чингисхан мәмләкәттә һәр бер дин мөхтәрәм иде. Бер халыкның диния хәзер biraz катлыларак, biraz волнуюсь дигәндәй. Ягъни хәзер сүзем белән әйтермен, автономия булган дин ягыннан. Шуңа күрә дә бу картинканы куйдым. Әле игътибар итсәгез, тегендә мин отдельно кисеп куйдым. Ул да тенгрианство, ягъни монголларның, Азиядан килгән татарларның дине. Так, асылында Абделбари Баттал тагын да үзбәкне китерә,
мисалга, ничек ул исламны кабул итте һәм ул аны күтәрә шәхес буларак. Һәм тагын бер кызык мәгълүмат бар дин белән бәйле. Ул да Улуг Мөхәммәд. Ул Василий II белән сугышканда, Билев сугышында, анда рус гаскәрләре күбрәк иде инде. Һәм Абделбари Баттал шундый фактны китерә, белмим каян алгандыр ул аны, чөнки беренче тапкыр күрәм. Хан хәзрәтләре Аллаһтан башка һич бер ярдәмчесез яклаган курып, тәһарәтләрен алып, бер агач күләгәсенә барып 2 рәкъәт намаз кылды дип әйтә. Ягъни шундый безысходность дип әйтим инде, сугыш алдыннан автор китерә шундый фактны, хотя монда источниклар да юк. Шуңа күрә мин инде моны субъективизм дип атыйм һәм балаларга үрнәк дип игълан итәм үземә. Һәм дә моңа кертеп мин хатын-кызның торышын, халәтен кертергә булдым. Анда бер-ике сүз булырдыр. Мәсәлән, Абделбари Баттал нәрсә дип яза Болгардагы хатын-кызлар турында? Ягъни падишахның бер хатыны гына булган дип яза һәм аны яхшы дип күрсәтә. Ягъни алай булырга да тиеш дип күрсәтәдер. Һәм нәрсә дип яза Болгарларда хатын-кызлар белән ирләр бергә су куйганнар. Бу аларның әдәпсезлеген түгел, бәлки намуслыгын ва хөрмәтле булуларын сәбәп булгандыр. Ягъни Болгар инде ислам дәүләте буларак һәм дә белмим, ничек алай язырга була. Минем өчен шундый парадокс килеп чыкты. Ничек алай ирләр белән хатын-кызлар бергә су суны намуслы һәм ничек дип әйтим, хөрмәтле дип әйтеп була. Мин шундый фикерләргә килдем, чөнки ул вакытта шул җәдидлек вакыты. Ягъни укулар үсеше вакыты һәм хатын-кызның җәмәгать, ничек дип әйтим, положение в обществе меняется. Һәм бәлки моны аклар өчен ничектер шулай мин нәтиҗәгә килдем. Ягъни шуның өчендер, бәлки башка сәбәбен күрмим. Һәм Алтын Урда вакытында мисалны китерә. Хатын-кызлар бик ихтирам итәләр ва булар тамам иректә. Ярдәмсез йөриләр иде. Һәммәсе бер дәрәҗәдә хөрмәт күрәләр иде. Ягъни хатын-кызның халәтендә Абделбари Баттал шулай яхшы күрсәтә. Минем өчен ул да бер үрнәк, бер сигнал дип әйтим. Ягъни ул аны юктан әйтмәгән. Хәзер күчәсе килә ханнарның сурәтләренә. Чөнки тарих ул шундай бер, ягъни ул тәэсирле кешеләрне, ягъни үрнәкләр күрсәтеп, ул кумирларны, ягъни күз алдына китерә. Һәм минемчә Абделбари Баттал моның белән яхшы эшләде. Ягъни субъективизмда күрә алабыз. Ягъни Чингиз ханның тормышын китерә, аның балалык чорын һәм нинди дәрәҗәгә килде ахырында, һәм аны көчле итеп күрсәтә. Ягъни бу да минем өчен кызык булды. Ул аны ничек дип әйтә? Чингиз нык чугышы үз ирекле мәгънәсендә дип тасвирлый Чингиз ханны. Без беләбез монгол теленнән Чингиз хан ул су һәм сулар ханы була. Ягъни Азиядә алай-булай сулар күп булмагач, ул дөнья ханы була дип тасвирлый алабыз. Һәм Абделбари Баттал безгә әйтә, ул нинди шын, көчле, нык булуын әйтә. Һәм Батуга да бәйгесен әйтәсе килә. Бату хан улы гәүдәле, кызыл чырайлы, ачык йөзле, бик
бик туткарлы сәясәт эшләрендә уста, батыр, тәҗрибәле, сугышчыкларында хилал вә тәдбирле. Ягъни шундый фактларны китерә. Ничек әйтим, вот укучыларга образ. Вот бу хан көчле булды, тәдбирле булды, уңган булды. Вот сез дә шулай булыгыз дип әйтәсе киләдер. Һәм хан Бирке дигән оценканы бирә. Aslında Бирке ул беренче ислам кабул итүче. Әйтә, хан Бирке кан түгү, шәһәрләрне харап итүдән сакланучы, акыллы, тәдбирле вә бату бер падишах, батыр бер падишах иде. Ягъни монда да күрә алабыз. Шундый теге оценка бирү, образ ягъни китерү. Шул Үзбәк хан турында яза. Ул да Батудан соң иң эшлекле, гадел, галимне ихтирам итүче, Кыпчак йортында ислам вә гыйлем таратучы дип әйтә. Яни бу, укучылар өчен там бер үрнәк. Һәм Тактамыш хан. Беләбез ки, Тактамыш хан вакытында смута, ничек әйтә алабыз? Смутаны? Ничек? Булгаварчыр. Әйе. Ул Тактамыш ханны, ягъни яхшы күрсәтә, һәм әйтә, ул күп кайгыларны күргән дип әйтә инде. Ягъни ул хан буларак аның ягына тора. Һәм Аксак Тимерлан дип әйтәбез инде, һәм Идигейне. Тимерланны ул гомумән тәнкыйтьли, әйтә, аның йөзеннән дәүләттә шәйтегез әйтәргә. Булгавар килеп чыкты. Һәм Идигей дигән шәхес, ул да шул булгаварда катнашкан дип әйтсәк, ул аны акыллы, тәдбирле, батыр вә лаһи бер кеше булмаса да, татар дәүләтенә бик зур зыянлар тиде дип әйтә. Үз файдасы булуда гомуми файдаланыр корбан итеп Аксак Тимерне хан булып куйды дип әйтә. Ягъни монда да субъективизм күрә алабыз. Һәм монда Алтын Урда төшүне ничек ачыклый, ничек безгә укучыларга әйтә. Менә ки тирә ягын тетрәтеп торган шәүкать мөхәббәтле Урда дәүләте шулай татарларның үз куллары белән яңадан аякка басмаулык рәвештә егылган дип яза инде. Так, монда дәвам итә Казан ханнары һәм аларга билге кую. Мен аларны калдырсам да була. Казан ханлыгы җимерелү. Бу китапның минемчә иң төп темасы. Аның башы мин башлар идем башкача атар идем. Мәсәлән, руслар белән татарларның мөнәсәбәте. Ул Булгардан килә. Яни вот күргәнсездер, ислам белән христианство, Владимир I-не үрнәк китерү. Так. Абдулбари китабыннан. Бу халык төрек урыгларыннан булып, телләре дә төркчә. Ул нәрсә дип әйтә иде? Татарлар һәр вакыт русларга ярдәм иткәннәр. Яни русларда ачлык булса, татарлар үзләреннән барып аларга ярдәм итәләр иде. Әмма дә ләкин руслар яхшы хәлдә булгач, безгә килеп, Болгар җиренә килеп, шәһәрләрне яндыралар иде һәм башка шундый начар эшләрне эшлиләр иде.
Әйе, бәлки дә шулай, ягъни тарихтан без күрә алабыз, шул ук татар тарихы энциклопедияннан 2нче томнан анда мәкалә бар, анда күрә аласыз. Кем ничә тапкыр кем белән сугышты, руслар бардымы, татарлар, болгарлар бардымы. Aslında Abdülbari Battal объективлык белән яза, әмма дә ләкин субъектив оценкасы минем өчен мөһим. Ягъни нинди үрнәк күрсәтә болгарлардан. Һәм Алтын Урданы күчеп безгә мине кызыксындырды инде Батталның рус белән татарларның мөнәсәбәте һәм Казан, дальнейшем Казанның төшүе. Мәсәлән, Абдülбari Баттал бик каты, ничек дип ураша дип әйтәм инде, тәнкыйтьли татарларны кем русларга чыкты. Руслар белән бергә Казанны җимерде. Ул да булса Касым шәһәре. Һәм бу сүзләр дип инде бу линия өчен, ягъни мондый фикерләрдә торган өчен аны судка да җибәрәләр иде үз вакытында. Аннары җибәрделәр. Бик кызык минем өчен ул да Шах Халины аңа билге куя. Һәм әйтә, Шах Алины хан булуы Казанның Мәскәүгә кушылуы дигән сүзе түгелме дип сорау бирә Абдülбari Баттал китабында. Ягъни, беләбез ки татар историографиясында, һәм татар тарихында Шах Али бик шундый шәхес, негативный. Һәм дә Абдülбari Батталның билгеләвен укыйсы килде. Һәм минемчә бик көчле эмоциональ яктан да китерелә Сөембикәнең елавы, кашан руслар Казанга киләләр һәм Сөембикәне һәм Үтәмеш Гәрәйне Мәскәүгә алалар. Һәм монда цитата китерелә. Ягъни монда да источниклары юк, чыганаклар юк, каян бу сүзләр китерелә. Фольклорданмы? Монда бик шундый мәгънәле һәм тулы Сөембикәнең сүзләре бар. Хәзер. Я падишахым. Күрәсеңме? Ул зияратта ире белән, Сафагири белән, Сафагири яна килде. Синең сөекле хатының белән улыны монда бит калган. Юк, калмаган. Улыны дошманлар тоткан итеп алып китәләр. Ник син безне йөр өстендә калдырып киттең? Безне Мәскәү падишахсына тотып бирделәр. Минем алар белән сугышырга көч тә, ярдәм дә калмады. Я падишахым, аш миңа кабереңне. Икебез генә урын булсын бу кабер. Икебезгә булсын бу кабер. Яшь хатыныңны үз яныңа ал. Кайгымны кемгә бушатыйм соң? Балам яшь, әткәм еракта. Сафагири әйтә. Казан халкы миңа каршы антларын буздылар дип әйтә. Я падишахым, син миңа җыеп кайтыр, каты күңелле гаскәремне тотып алырга әзерләнеп ишек төбендә торалар. Моңарча мин ханбикә идем. Инде кайгылы, ярлы бер князьяк булдым. Мин инде
җылый да алмыйм, яшь агып, күзләрем кипте. Тавышым кырылган дип әйтә. Һәм Абделбари Баттал аннары китерә, Сөембикәнең җылавын әсирләнеп, князь Серебряк ничек фамилиясе укый алмыйм. Серебряный. Аның да яшьләре тамды дип яза инде. Ягъни бу bilmiyorum, бик эмоциональ сүзләр минемчә. Һәм дәвамда инде Абделбари Баттал Казанны алу турында әйтә. Һәм монда Ядкәр ханның килүе һәм аны плен ничек дип әйтәбез без? Әсирлеккә алуны. Һәм тагын бер тапкыр Абделбари Баттал китерә, ничек татарлар үзен предать саттылар. Шул ук монда сюжет. Камай исемле бер мирза шәһәрдә бүтән серләрне юлап бирде, ягъни Иван Грозныйга. Һәм Иван Грозный моның өчен аны бик күп бүләкләр бирде аңа. Һәм асылында, ягъни моның белән бетә сюжет. Казанны алалар, Казанны җимерәләр, анда бик шундый тоже эмоциональ сүзләр. Ничек анда ташка таш, ягъни шәһәр калды, янды, һәм ничек тәннәр өстендә йөргәннәрен, бик шундый эмоциональ китап, минемчә укучылар өчен. Аны соңыннан нәтиҗә эшләрмен, һәм бәлки бергә дә эшләрбез. Һәм китап нәрсә белән бетә? Ул да булса Сөембикәнең тормышы, ягъни тормышы соңгы көннәре. Ничек аны чукындыралар һәм ул Касыйм шәһәрендә вафат булган дип әйтәләр. Шундый озагы. Ягъни балалар өчен мондый китап бик тәэсирле минемчә. Ягъни мондый китапны укысаң, мин укыганда шундый теге ачу да чыга кебек, әмма теге дип теге историческая память дигән бер чыга. Һәм минемчә минемчә тарих ул чынлап та милләтне формалаштыра. Шуңа күрә объектив белгән, тарихны объектив белгән халык ул көчле. Шуңа күрә Абделбари Баттал моның өчен күп хезмәт куйды һәм эшен дәвам итте Төркиядә дә. Һәм милләт сорауы калды ахырында. Милләт дигәндә Абделбари Баттал бу китапны татар тарихы дип атый, ягъни татарлар дип әйтә. Болгарлар белән татарларны берләштерү, ягъни монголлар килгәндә, ул әйтә, алар бергәләшеп татарлар булдылар. Ягъни бу собирательный название дип әйтә инде. Һәм соңыннан инде аның фикерләре үзгәреп, уже үз тормышында 18-нче елларда бу китапларда күрә аласыз, ул яза Казан төрекләре дип, ягъни төрекләр дип әйтә. Менә асында шундый мәгълүмат минемчә бик кызык, миңа бик кызык булды аны китабын укырга һәм шундый нәтиҗәләр эшләү, ничек ул тәэсир итә укучыларга 20-нче гасыр башында. Ягъни ул вакытта андый китап кирәк булгандыр. Ягъни көчле булыр өчен һәм Россия империясына ничек каршы чыгып, шундый самоидентичность, самосознание килеп чыга аренага. Вот. Әгәр дә сорауларыгыз булса, мин тырышырмын җавап бирергә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Әйе? Әйе, уртак, средний класс дип әйтәбез инде.
балалар үшін жазғанда ол міне татар тарихын. Ну и milli tarixi dibinde yani. Біз бит енді көп түрлі сондай сұраулар бар. Чингисхан аның ғаскәрі шул территорияда яшәгән кешеләр алар кем булганын күпчә алар төркләрме, төрки халыклармы, монголлармы, менә бу укыган кешеләргә аны ничек сурәтләп кем белә, нинди ассоциация ясый. Ну бу сорауга ул бик төгәл җавап бирми дип әйтсәм, фундаменталь бу сорау белән шөгыльләнмәде дип әйтсәм. Ул монголлар турында теге татарлар дип яза, тегене кавычка куеп яза иде. Теге татарлар, ягъни Азиядан килгән татарларны. Вот, мин нәтиҗәсем, ягъни татар сүзе ул собирательный. Ул төрекләр дип основасында төрекләр тора, ул шәбедимәҗни концепциясендә инде. Һәм ул татарлар дип әйтә. Шундый татарларны яклый, ягъни турча дип әйтәм, не гнет линию тюркизма дип әйтә. Татарлар дип әйтә. Вот, минемчә ансал мөһим. Әмма бу аның беренче китабы, аның издательство, ничек дип әйтәм? Аның әле 3 тапкыр бу китабы чыгачак, һәм анда Булгардан элегрәк тарихы була. Төрки халыклары, ягъни бунларга турында ачан. Әмма мин бу эшне әле аның белән таныш түгел. Аны инде диплом буларак мин бөтен китапларын җыярга телим. Һәм анализлау һәм Абдулбари Батал китапларын надстроительствосында шундый бер нәтиҗә ясау инде, карашларын. Менә бу Казан ханлыгы белән бәйле булган тарих бит инде мәсьәләләрчә ишектер татарларында яхшы калын, татарлар яхшы билгеләр, һөҗүм итәләр, ушалар. Менә бу образ бит инде кешеләрне аера торган образ килеп чыга бит инде. Нигә бу шулай балаларга, кешеләргә сөйли бердәмлек турында сөйләмәгәндә башлык турында. Ул минемчә ул үз вакыт өчен шундый кирәк китап, шундый китап кирәк булгандыр. Мәсәлән, хәзер без аны аңлыйбыз, үз вакытында потребность булгандыр. Милләт үсүен, ягъни патриотизмны үстерү. Ягъни күрергә, вот без татарлар шундый безнең шанлы тарихыбыз булган. Һәм, мин әйткәнчә, ягъни бу чор татар милләтенең формалаштыру. Һәм мондый китап, минемчә, показательный. Нинди юллар белән, нинди рычаглар белән кулланып, ул шундый милләтне үстерә. Бөтен балалар, ул бөтен тарих, минемчә, бик тәэсир итә. Милләтнең ясалган вакытында шундый дәресләр чыга, балалар өчен милли тарих өйрәнү, татар буларак басыла. Бу да бездә тегеләр үзебезнең милләтебезне үсергән вакыт. Анлар өчен махсус рәвештә ләкин дигән үсергән вакыт. Бу үзенә бу чыгыштан мөнәсәбәтле шуңа бу китап опять-таки махсусмы, яки ялгышмы? Махсусына алган ләкин ул biz bu millet eğitim, tutarlar eğitim, lakin biz asıl biz her bir millet üstünde yasalma konstrukt. Bana bu yasalma konstruktunu formalaştıran vakit, lakin şu şekilde, bu çalışmalar ve çalışmalar hem bu vakitte lakin şimdi kitaplar, şu sektorlerde dersleri de bu formalaştırma işine müşkül. Ama da bir de tekrarda olursa, Rus'tan birden bulamazdı. Bu safhada buladı çünkü bu vaktlerini alabileceğini bitiremediler çünkü. Eğer dolayısıyla millet tüzüğünün en asıl olmadığı her millet tüzüğü mesela başlıklar ayrı var. Hem bu sanatı bu özünüz ki bunun tek olarak alışılı ortak olarak biz bu sanatı bu sanatı bizim akıllar başta ayrı başka her millet her bir dinleyen bir şeyinde. Bunda aktörlere göre biz bunun Türkiye'de de bir atlanda indiği bu milletler var. Әйтәсе килә, тагын бу тарих китапларынан беренчеседер, ягъни балалар өчен. Бәлки булганнардыр анда, мин караган идем, тарихи китаплар чыгалар иде, әзәзләп. Бу тарихи китап беренчеләрдәндер. Шуңа күрә эксперименталь дип әйтсәм инде. Тагын 3 тапкыр ул чыкты, тагын бер тапкыр 18-нче елларда һәм 20-нче гасырларда. Шулайрак. Менә алайса, шул милләт формалаштыру процесслар вакытта булган.
һәм менә болай анализ жасасақ ул вакытта һәм хәзерге вакытта нинди алар ялгышлыклар, мәсәлән, аларның нинди ялгышлыклары булган шул тап шугараларында, мәсәлән, һәм хәзерге вакытта карата нинди ялгышлыкларын без шул бу эшләрне эшләгәндә ясамаска. Ну, минемчә хәзерге тенденция ул да объектив, ну, бик тә объектив булу. Мәсәлән, бу китапта, ну, бу китап укучылар булган өчен, монда бик шанаклар да күп түгел, ягъни монда сылтамалар юк. Минемчә хәзерге вакытта иң төп китаплар ул да, мәсәлән, Татар энциклопедиясе минем өчен, аны укысак, аның яртысы ул сылтамалар, ягъни һәр абзацта сылтама, каян алынган һәм китерелгән әдәбият, ул да булса да меңнәрчә китаплар өйрәнелгән. Россиядә гына түгел, ну, бөтен дөньядан җыелган китаплар. Хәзер вакытта вот ансы мөһим. Теге вакытында, ну, миңа авырак нәрсә әйтергә. Ну, минем фикер, вот шундый нацияга, как бы вот, шундый центрга чыгару. Милләтне үсү һәм патриотизмны арттыру. Чөнки аны күрәбез нәрсә булганын, ну, булган дип ул причина түгел, причинно-следственный связь түгел, әмма ләкин 10нчы еллар 20 гасырның ул да милли шуралар, ягъни татарларның берләшү иттифаклары һәм проектлары, Идел-Ура проектлары һәм татар-башкорт автономия проектлары. Ну, шуның нәтиҗәседер, бәлки. Ну, үз вакытындагы китап кирәк булган дип әйтә алам.